Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıqları Turı Efir Studiyasında Çulpan Əmiri bizning bugünkü çağrılıştı. Mobil brigada proyekti ғамәлде Түбән Камада сугыш ветераннарына кәрәзле телефоннар бүләк ителде. Иң яхшы яшь комбайнчылар кемнәр хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсына йомгак ясалды. Республикада урманнарны кисүдән саклау акциясы башланды, ул 5 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Мәгариф, мәдәният, спорт учрежденияларында контроль көчәйтелә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә шундый күрсәтмә бирде. Ичке эшләр министрлыгы пандемия шартларында санитар нормаларның үтәмәү очракларын ачыклый. Рөстәм Миңнеханов сәламәтлек саклау министрлыгы җитәкчелегенә мөрәҗәгать итеп, авыруларны дәвалау өчен урыннарны контрольдә тотырга, дару препаратлары, индивидуаль саклану чаралары запасын булдыруны, шулай гриппка каршы прививка ясауны тәэмин итәргә кушты. Булардан тыш планлы медицина ярдәме күрсәтүне дә дәвам итәргә кирәклеген билгеләп үтте. Роспотребнадзор оешмасының Татарстандагы белгечләре грипп һәм ОРВИ авыруларын кисәтү, шулай ук прививка ясау кампаниясе турындагы сорауларга җавап бирүләрен дәвам итә. Кайнар линия бүгін иртәнге сәгать 9-дан кичке 5-кә кадәр экранда күрсәтелгән телефоннар буенча эшли. Барлык теләүчеләр гриппка каршы кайда прививка ясатырга мөмкин булуы, моңа ничек дөрес әзерләнергә, шулай ук башка прививкалар белән гриппка каршы вакцинаны берләштерү мөмкинлеге турында да белә алачак. Сәламәтлегегезгә карата игътибарлы һәм сакчыл булыгыз. Башка хәбәрләргә күчәбез. Казанда яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 12-нче республика конкурсына йомгак ясалды. Аны безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясе, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай Казан аграр университеты белән берлектә үткәрделәр. Республиканың төрле районнарыннан килгән 15 иң яхшы экипаж авыл хуҗалыгы машиналары белән идарә итә белүдә көч сынаштылар. Теоретик белемнәрен күрсәттеләр. Җиңүчеләр кемнәр? Бу турыда киләсе репортажда. 2020 ел урагы быел июль ахырында уңышлы старт алды. Урып җыюга беренчеләрдән булып иң көчле авыл хуҗалыгы төбәкләре игенчеләре чыкты. Шунда ук урып җыю темплары һәм ашык суктыру буенча лидерлар билгеләнде. Нурлат, Буа, Тәтеш, Азнакай районнары игенчеләре уракта алдынгылар сафына чыкты. Һава торышына бәйле рәвештә кайбер көннәрдә игенчеләргә караңгы төнгә кадәр эшләргә туры килде. Татарстаннан 15 иң яхшы экипаж безнең конкурсның финалына чыкты. Беренче тапкыр конкурс Казан аграр университетының механикалаштыру һәм техник сервис институты базасында узды. Бу Татарстанда уракның абсолют лидеры булу хокукы өчен чын көрәш иде. Һәр комбайнчы уракта югары нәтиҗәле күрсәтте. Финал өлешенә чыгу өчен әле авыл хуҗалыгы техникасын виртуоз белүдә мөһим иде. Барлык конкурсантлар да практик тестлар уздылар. Аңарчы яшь осталар теоретик белемнәрен күрсәттеләр. Сораулар шактый катлаулы иде. Мәсәлән, комбайнның сугу җирәнмәсе нидән тора, урып җыю тизлеген сайлап алуга нинди шартлар дигән ясый, җиргә ауган игенне нинди ысул белән җыеп суктыралар. Җиңүчеләрне ачыклауда җиңел булмады. Көңілі күрәрлік болмалылар, шуңа күрәмне 12-нче тапкыр инде без аны уздырабыз. Ул гадәттә районнарда уздырыладыр. Быел инде безнең менә Казан дәүләт аграр университетының инженерлар әзерли торган институтында, факультетында шушы 12-нче бәйгене уздырабыз. Бу безнең багышланган шушы менә үзебезнең факультетның, институтның 70 еллыгына багышланган, чөнки инде механизаторлар, комбайнерлар, алар менә шушы безнең профиль дип әйтергә кирәк. Аннары сынфыбызда бар, менә шушы 12 ел эчендә, 13 ел эчендә бу конкурста катнашкан күп комбайнерларыбыз, алар безгә килеп, менә шушы факультетка килеп, инженер белгечлекләрен алдылар. Безнең телерадио компания журналистлары алдынгы игенчеләр турында байтак сюжет әзерләп эфирда күрсәттеләр. Алар арасында Мөслим, Нурлат, Ютазы игенчеләре дә бар. Алар турында фильмда төшерелде. Яшь лидерларны, ярышларны оештыручылар Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, аграр университет, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе җитәкчелеге котлады. Мин инде беренче чиратта безнең дусларыбызга зур рәхмәт әйтәсем килә. Елдан ел шушы конкурсны оештырырга ярдәм иткәнегез өчен, аны шушындый югары дәрәҗәдә үткәргән өчен.
Менә бирегә безнең министрлыктан, дәүләт советыннан, университеттан җитәкчеләребез килгән, хезмәт кешесен, икмәкне олылап килгәннәр, сезгә вакыт табып, тыгыз эш графигында вакыт табып килә алганыгыз өчен аларга рәхмәт яусын. Һәм алга таба да без бу хезмәтне дәвам итәчәкбез. İgençlerini türlü nominatsiyalarda бүләкләделәр. Рекордлы күләмдә ашлык суктыру, теоретик белемнәр, практик күнекмәләрдә исәпкә алынды. Яшь комбайнчылар конкурсында 3нче урынны Зәй районыннан Ринас Закиров алды. Пьедесталның 2нче баскычында Октаныш районы әнә хуҗалыгыннан Илмар Хәмзин, абсолют лидер булып, Нурлат сөте хуҗалыгыннан Илнур Ибатуллин калды. Җиңүчеләргә премияләр, бүләкләр тапшырылды. Ихлас рәхмәт сүзләре әйтелде. Конкурс дәвам итә. Ул киләсе елның апрель аенда язгы чәчү вакытында стартылачак. Җиңүчеләр ел нәтиҗәләре буенча билгеләнә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Мурат Мешин, Ленар Хәбибуллин, Ренат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Быел республикабыз өчен аеруча мөһим ел. ТССРның 100 еллыгы. Бийек җиңүнең 75, Татарстан Республикасы суверенитеты декларациясе кабул ителүнең 30 еллыгы. Бийек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Түбән Камада мобиль бригада республика проекты кысаларында җиңү каһарманнарына кәрәзле телефоннар бүләк иттеләр. Әлеге игелекле эштә җиңү волонтерлары Бөтен Россия иҗтимагый хәрәкәте активистлары да катнашты. Гаяз Минхажев бүләкләр кабул итә, волонтерлар сугыш ветеранына түләүсез элемтәле кесә телефоны тапшыралар. Заманча җайланма Олы буын вәкилләре өчен бик уңайлы итеп ясалган. Зур төймәле ашыгыч хезмәтләр номерлары инде кертелгән. Мондый бүләк җиңүнең 75 еллыгы уңайнан ясала. Ветеран аны сөйнеп кабул итеп ала. Бүләкләр яхшы алар, бик тә яхшы. Як, эш бүләктә түгел. Игътибарда, нинди шатлык. Гаяз Минхажев армия сафларына 18 яшьтә алына, Кубан кавалерия дивизиясендә хезмәт итә, Курс дугасы сугышларында катнаша. Кызыл йылдыз ордены батырлык өчен һәм Германияны җиңгән өчен медальләр белән бүләкләнә. Советлар армиясеннән хезмәт итеп кайткач, ул мәктәптә тарих укыта, соңыннан эретеп ябыштыручы булып эшли. Бөтенегезгә дә, барыгызга да зур рәхмәт. Халкым туган җирендәге илдә, татар халкы, минем милләтем нинди игътибарлы бит. Кесә телефоннары сугыш инвалидлары һәм анда катнашучы ветераннарга мобиль бригада республика проекты кысаларында тапшырыла. Заманча җайланма дәһшәтле вакыйгаларны үз күзләре белән күргән 29 Түбән Камылга бүләк ителә. Республикада урманнарны кисүдән саклау акциясы башланды. Аның максаты республикада законсыз агач әзерләү, ташу һәм эшкәртүне кисәтү һәм булдырмау. Әлеге чара 5 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Ай дәвамында мобиль патруль төркемнәре агач ташуның рәсми булу-булмавын тикшерәчәк. Рейдлар республиканың дәүләт урман инспекторлары һәм ЮХИДИ идарәсе хезмәткәрләре катнашында уза. Исегезгә төшерәбез, агач материалын рөхсәт документларыннан тыш транспорт белән күчергән өчен вазифаи затларга 30 меңнән алып 50 мең сумга кадәр, юридик затларга 500 меңнән алып 700 мең сумга кадәр штраф салына. Урман ташу өчен кулланылган транспорт чаралары конфискацияләнә. Октябрь башыннан Ярдәм Ислам Хәйрия фонды тормыш юлы социаль акциясын яңадан башлап җибәрде. Акция барышында социаль ярдәмгә мохтаҗ гаиләләргә ай сайын азык-төлек җыелмалары таратыла. Әлеге проект Президент грантлары фонды ярдәме белән тормышка ашырыла. Ярдәм Ислам Хәйрия фонды апрель башында үз изоляция режимы кертелгәч, Казанда тормыш юлы социаль акциясын башлап җибәргән иде. Әлеге акция дәвамында башкалада яшәүче йөзләгән кеше, чит илләрдән килеп укучы дистәләгән студент көн саен ланч-боксларда бушлай кайнар ризык белән тәэмин ителде. Баштарак тормыш юлы акциясын коронавирус пандемиясе вакытында гына үткәрү күздә тотылган иде. Ярдәмгә мохтаҗларның саны кимемәве ачыклангач, вакытлыча дип саналган акция фондның даими тормышка ашырыла торган проектына әверелде. Президент грантлары фонды хисабына мохтаҗлар, аз керемле физик мөмкинлекләре чикле булган 320 гаилә ай саен азык-төлек җыелмалары белән тәэмин ителә. 200 гаиләгә иганәчләр ярдәме белән азык-төлек җыелмалары таратыла.
Ярдәм фонды көн сайын аскырымлы һәм билгеле бер яшәү урыны булмаган кешеләрне койнар аш белән дә тәэмин итә. Аларга фонд хезмәткәрләре һәм волонтерлар ланч бокстар тарата. Әлеге чаралар бу затларның авыр хәлен җиңеләйтергә, пандемия вакытында аларга ярдәм итәргә мөмкинлек бирә. Проект президент грантлары фонды ярдәме белән тормышка ашырыла. Тормыш юлы акциясендә һәрбер кеше катнаша ала. Шулай ук 7715 номерына нур сүзен язып, SMS юлларга да мөмкин. Бәясе 50 сумнан башлап. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Татар халкы тикмәгә генә тел белгән, ил гизгән дип әйтми. Әйтик, Мамадыш районының Миләшкәй балалар бакчасында сабыйлар әкиятләрне 3 телдә – рус, татар, инглиз телләрендә сөйлиләр. Без дә дәресләрнең берсендә булып, балалар белән аралашып кайттык. Соңгы 3 ел дәвамында Мамадыш районында барлык балалар бакчаларында сабыйларны инглиз теленә өйрәтәләр. Дәресләр бердәм программа буенча өлкән һәм әзерлек төркемнәрендә атнага 2 тапкыр уза. Әлеге башлангыч район башлыгы инициативасы белән үткәрелә башлый. У нас работают 4 педагога дополнительного образования. Балалар һәм яшүсмерләр йортында яшь, шулай ук тәҗрибәле белгечләр заманча программалар буенча укыта. Район бакчаларында балалар һәм яшүсмерләр йортыннан 4 өстәмә белем бирү педагогы эшли. Якынча 600 сабыйның бушлай чит тел өйрәнү мөмкинлеге бар. Мы играем, веселимся, учим новые слова. Миләшкәй балалар бакчасында инглиз телен өстәмә белем бирү педагогы Гүзәлия Зинатова алып бара. Дәресләр уен формасында уза. Балалар үзләре дә белем бирү процессында зур кызыксыну белән катнаша. Укытучының сорауларына 3 телдә – рус, татар һәм инглиз телләрендә җавап бирәләр. Elephant, tiger. Биредә балаларга белемнең база өлешен бирәләр. Соңыннан мәктәптә инглиз телен өйрәнү күпкә җиңелрәк булачак. Тел белән тирәнрәк шөгыльләнергә теләүчеләр өчен өстәмә мөмкинлекләр бар. Квантум яшьләр үзәгендә махсус түгәрәк эшли. Шул исәптән мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен дә. Шулпан Әмири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Республикабыз матур һәм кызыклы урыннарга бик бай. Алар арасында инде шактый танылганнары да, шулай ук үзенчәлекләре белән аерылып торган, халыкны җәлеп иткән урыннар да бар. Шундыйларның берсе Иске Татар бистәсе. Бу көннәрдә биредә Татар акчасы музее ачылды. Ул нәрсә белән үзенчәлекле? Алдагы язмада. Казанның Иске бистәсендә татар тарихына, татар мәдәниятенә кызыксыну уяту максаты белән Татар акчасы дип исемләнгән музей ачылды. Әлеге музейны оештыру идеясе тәңкә формасындагы шоколадтан башланган. Татар акчасы музейы барлыкка килде идеясы инде узган елны ук барлыкка килде. Ул да булса без зур юбилей биргә биттек Алтын Урданың 750 еллыгы. Бу уңайдан без балаларга тарихны аңлатыр өчен мондый шоколадлар чыгардык тәңкә формасында. Һәм бу шоколадларны балаларыбызга тараттык һәм шоколадны ашап утырган вакытта дустым Артурның башына бер идея китереп сукты. Бәлки безгә татар акчасы музей ачыргадыр. Һәм без бу идеяга шул кадәр яндык, шул кадәр көйдек дип әйтик инде. Ярты ел эчендә коллекция җыйдык, әйме? Без татар акчалары тарихын күрсәтергә теләдек, әйме? Үзебезнең тарихка кагылу мөмкинлеген булдырырга теләдек. Һәм бу музейны тормышка ашыру эшен башладык. Һәм Аллага шөкер, бу көннәрдә музейбыз ачылды да. Музейны 2 татар активисты Артур Галимҗанов һәм Наил Нәбиуллин үз акчаларына ачкан. Экспонатлар да берничә ай дәвамында тупланган. Акчаларны төрле базарлардан, интернет кибетләрдән җыйганнар, кайберләрен бүләк итеп бирүчеләр дә булган. Әлеге музейда Алтын Урда чыракчыларын күреп, аларның аңлатмалары белән дә танышып була. Шулай ук борынгы акчалар турында мәгълүмат язылган китаплар да урын алган. Биредә безнең музейбезнең иң мөһим өлеше булып тора булса иске акчалар, безнең ханлыклар акчалары мәсәлән, биредә безнең көмеш кисәтләр күрәбез. Ул да булса Болгар чорына карый, менә шундый кисәтләрне кулланганнар, әйме, акча буларак. Мәсәлән, монда без Хәзәр хаганлыгы чорындагы акча күрәбез. Ул Ирак дәүләтендә басылган һәм безнең халкыбызда йөргән. Шулай ук монда Токтамыш хан, Җанибек хан, Үзбәк хан акчаларын да күрәбез, чөнки нигездә Алтын Урда дәүләтенә карый торган тәңкәләр бик күп. Аларның күпчелеге Сарай шәһәрендә һәм Болгар шәһәрендә басылган.
Кәгазь акча буларак 10 миллион акча күргәнегез бармы? Мәсәлән, Төркиянең 10 миллион лира акчасы да бар. Монда биредә Китай, Һиндстан акчалары, чөнки Татарстанның һәм гомумән алганда икътисадның һәрвакыт бер-берсенә бәйләнеше булу сәбәпле бу акчаларны күрсәтмәй мөмкин дә түгел. Чөнки мәсәлән, кайбер акчаларда тишекләр дә бар. Кайбер акчаларның формасы да шактый кызык һәм бу акчаларны күрсәтәсе килде. Африка илләре, Европа илләре һәм барысы да ул үзе бер зур мәдәният. Чөнки акча һәрвакыт кызыксыну уята. Һәм мин ышанам, акча дигән сүз белән кызыксынып та монда милләттәшләребез, дусларыбыз килер һәм карар. Каюм Насрый урамындагы ачылган музейда Алтын Урда, Төрки Каганлык, Болгар дәүләте, Казан ханлыгы чырларына караган 300ләп татар һәм төрки дөнья акчалары урын алган. Коллекциядагы иң борынгы тәңкәләр 8нче гасырга карый. Шулай ук Кытай, Америка Кушма Штатлары, Төньяк Корея, Гарәп илләре акчаларында күрергә була. Экспонатларның иң борынгысы 736 елгы Хәзәр Каганлыгы чырына караган тәңкә. Ә инде татар тәңкәләре аша без бабаларыбызның кемнәр һәм нинди дәүләтләр белән бәйләнешләре булганын да күрә алабыз. Айрыша кызыксыну уята әлбәттә безнең Татарстан һәм үзебезгә кызык. Татарстанның нинди генә юбилей акчалар чыкмаган икән. Мәсәлән, быел безнең Тастырның 100 еллыгына багышлап та Үзәк банк менә шундый акчаларда чыгарды. Музейның ачылышы да юкка гына түгел. Быел бит инде безнең зур юбилейлар чоры. Тастырның 100 еллыгы, Татарстан Республикасы суверенлыгының кабул итүенең декларация кабул итүенең 30 еллыгы һәм бу музейның ачылуы республикабызга, халкыбызга әлеге олы юбилейлар уңайыннан кичкенә генә бүләге бездә. Татар акчасы музее чын мәгънәсендә тарихка кагылып карау мөмкинлеге. Һәркем бирегә килеп, тарихи тәңкәләрне карап, милли үз аңын ныгыта. Шулай ук башка халыкларның тәңкәләре белән дә таныша ала. Шунысын да әйтергә кирәк. Иске татар бистәсе ул Казанның тарихи үзәге. Татар акчасы музееның да биредә ачылуы һичшиксез халыкның, туристларның игътибарын һәр даим үзенә җәлеп итәр. Шулпан Амири, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Габдулла Кәриев исемендәге Казан яшь тамашачы театрында икенче премьера «Озын озак балачак» дигән спектакль тәкъдим ителде. Татар-башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәримнең әлеге повестен махсус Уфадан чакырылган режиссер Илсур Казакбаев сәхнәләштерде. Премьерадан безнең репортаж. Озын озак балачак повесте Мостай Кәримнең автобиографик әсәре. Анда автор кендек кушаматлы төп герой 20нче гасырның 20нче елларына туры килгән балачагын, сугыш чорын һәм сугыштан соңгы елларын бәян итә. Спектакльнең иҗат командасында нигездә уфалылар. Режиссер Илсур Казакбаев, рәссам куючысы Альберт Нестеров, хореограф Ольга Даукаева, композитор Мәгълүм Изинова һәм Әлмәт рәссамы Ишат Саяхов. Алар бергәләп әлеге классик әсәрне бөтенләй яңа, гадәти булмаган яктан ача. Идея Мостай Кәримнең был әсәре алдында баласак әсәренең идеяһы дип әйтәм. Минеңсә инде бит постановочный группа менән эшләгәндә ул иң беренче кешене ярату. Ысынлап та кеше буларак уның ниндәйдер серен, ниндәйдер мөгъҗизәһен асырга уның иң башлап ибәргән автор хүденнән шулай итеп был темаһы бирелә инде. Мостай Кәрим бер хукмә әйткәндә кешене ярата. Спектакльнең төп роле кендекне Кариев театр артисты Булат Гатауллин башкара. Аның белән бер рәттән театрның башка артистлары да яңа төрле куелышлы спектакльдә катнашып, үз фикерләре белән уртаклаштылар. Җиңел әсәрләр булмый, шуңа күрә без инде менә Мостай Кәримнең Озын озак балачак дигән әйберен алдык. Бик авыр булды, тик безгә бик режиссер бөтен нәрсәне аңлатты, шуңа күрә дә без кыенлыклар күрмәдек. Монда тулысынча режиссерга тупланып, аңа ышанып, аңа бирелеп эшләргә кирәк иде. Спектакль геройларында Мостай Кәрим үзе ачыла. Инсценировка әсәр кебек үк хронологиягә корылмаган. Максатларымның берсе балалар һәм аларның әти-әниләренә кызык булган спектакль кую. 10-12 яшьтәге балалар тормышның төп төшенчәләрен инде аңлыйлар. Әлеге әсәр балаларны кешедә, кешене күрергә өйрәтә. Мәхәббәттә үскән бала башкаларга карата мәрхәмәтле, гафу итә, башкаларны аңлый белә, ә бу үз чиратында тыныч, имин дөнья асылыдыр. Әлеге катлаулы текстның фәлсәфәсе шул яктан ачыла ди режиссер Илсур Казакбаев.
Спектакльга әзерлек 10 августтан башланды. Шунсында билгеләп үтәргә кирәк, әлеге куелыш Республика тандем культура малой родины Кече Ватан мәдәнияте федераль программасы кысаларында башкарылды. Театр арасында дуслык күпере салынды дип уйлыйм. Илсур Казакбаевны без үзебезнең театрга спектакль куйра чакырдык һәм Узак балачак исемле повесте буенча ул менә премьерасын эшләде. Миңа калса, бу бик кирәкле иҗади акт дип саныйм мин, чөнки безне Мостай Кәрим ике җәмгыятьне берләштергән автор һәм үзенчәлекле ике яңа спектакль килеп туды. Шулпан Әмири, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары. Бүген башкалабызда Буа дәүләт драма театры гастрольләре башлана. Бу уңайдан Татар информ агентлыгында матбугат конференциясе булып узды. Бүген Кәрим Тинчурин театрында иң беренче булып алар Мирсәй Әмирнең тормыш җыры пьесасы буенча куелган Фатима спектаклен күрсәтәчәк. Шулай ук башкала тамашачыларына Зифа Кадырова повесте буенча сәхнәләштергән Бәхеткә юл кайдан Иван Вырыпаевның Иран конференциясе, Иван Тургеневның Муму хикәясе буенча куелган барыны спектакльләр дә тәкъдим ителәчәк. Гастрольләр 20 октябрьгә кадәр дәвам итә. Бундый вакытта Казанга килеп спектакль күрсәтү үзенә күрә бер батырлык дип саныйм мин. Без инде авыл яктан авантюры җитәбезнең. Нишисең? Килеп күренеп киткәч, ниндидер адымга тәрәшәк, ниндидер идеялар киләчәк, нәрсәдер төзәтергә кирәк булачактыр. Бәлки мондагы ниләргә нидер бүтән төрле фикерләр ишеттербез бәлки. Казан гастрольләренә без аеруча бик дулкынланып әзерләндек. Аеруча бит менә 12 көн дулкынландыра безне Мирсәй Әмирнең тормыш җыры Фатима спектаклен уйнаганда. Менә аны Казан тамашачысы ничек итеп кабул итер дип бераз гына дулкынлану бар, әлбәттә инде. Ләкин Алла теләсә барда әйбәт булыр дип ышанып калабыз инде. Бүген Язучылар берлегенең Тукай клубында шагыйрә Әнгам Атнабаев исемендәге әдәби премия лауреаты, 6 китап, 10-дән артык җырлар авторы Галия Гайнетдинованың юбилей кичәсе була. Әле күптән түгел генә аның Күңел бакча дип исемләнгән китабы дөнья күргән иде. Әлеге чара бүген кичке сәгать 5-тә башлана. Язучылар берлегенең Тукай клубына рәхим итегез. Башкалабыз Казанында Ширек күл паркы 18 октябрьгә кадәр ябылды. Анда цикләндерүнең 3-нче этабына керештеләр. Аерым алганда, үзәк аллеяларда өслекләрне һәм йөгерү юлларын яңарталар. Парк мәдәни мирас объекты һәм төбәк әһәмиятендәге мәдәният һәйкәле статусына ия. Шулай ук цикләндерү буенча төбешләр проектыннан тыш үсемлекләрне күп еллык һәм матур чәчәк атучы төрләргә алыштыру буенча да махсус эш алып барыла. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Шулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.